Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 3 март дөнья белән ак кагаз бите һәм каләм ашасы яшүче, укучылар алдында күңелләрен ачып салып хисләрен тыймый аралашучы ихлас кешеләр, язучылар көне. Аны уздыру турындагы карар International Pen Club'ның 48-нче конгрессында 1986 елда кабул ителә. Бу көнне аерым уңышларга ирешкән язучыларны хөрмәтләү чаралары була. Шулай ук бүген бөтен дөнья кыргый табигать көне билгеләп үтелә. Экологик бәйрәмнең төп максаты кыргый флора һәм фаунаның күп төрлелеге һәм матурлыгы турында искә төшерү. Экологик дата 1973 елның 3 мартында Вашингтонда 80 ил вәкилләре катнашында барлыкка килә. 3 март Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан Бөтендөнья ишетү көне буларак мөһим. Ул көнне төрле илләрдәге медицина һәм волонтерлык оешмалары халыкның ишетүгә бәйле проблемалар турында хәбәрдарлыгын арттыру өчен чаралар үткәрә. Тукай безнең милли кыйблабыз. Шагыйрь иҗаты үзе яшәгән гасыр кысаларынан чыгып, безне һәр даим киләчәккә алып бара. Татарстан Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты хезмәткәрләре Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты язмасы дип исемләнгән 2 телдә 3 томлык нәшр иткән. Әлеге саулы хезмәт ключевое слово 2021 телләр төрлелеген саклау бөтен Россия премиясында иң яхшы фәнни проект номинациясында җиңү яулады. Безнең иҗат төркеме әлеге хезмәтне әзерләүчеләр белән аралашып кайтты. Тукай милли кыйблабыз. Китапка кереш сүз әнә шундый тирән мәгънәгә ия җөмләдән башлана. Аны Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев үз куллары белән язган. Кызыклы факт. Болгар тарихи археология комплексының ЮНЕСКО Бөтендөнья мирасы исемлегенә керүен Минтимер Шәймиев Тукай бу вакыйга турында 110 ел элек алдан белгән дип фараз кыла. Юкса татарларның бөеклеге, даны 8 кат күкләргә китсен. Мәңге, һәр вакыт бу милләтне Ходаем бәхетле итсен. Дөньяда болгарлар әле дә бар икәненә ышансыннар, якты бәхетебезгә көнләшсен һәм үзләре дә омтылсыннар дигән юллар язылмас иде. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты язмасы саулы хезмәт. Татарстан Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты хезмәткәрләре 3 томлыкны әзерләүгә 2017 елда керешкән. Татар һәм рус телләрендә язылган китап Телләр төрлелеген саклау бөтен Россия премиясында иң яхшы фәнни хезмәт буларак 350 эш арасыннан җиңеп чыккан. Гасырдан артык татар галимнәре Тукай иҗатын өйрәнәләр. Шактый күп ачышлар булды, Тукай биографиясына да бәйле, Тукай иҗатына да бәйле. Менә нинди яңалык бу проектта. Биредә бу проектны без хроника дип әйтәбез. Хроника димәк әдипнеңме, шагыйрьнеңме иҗатын хроникаль рәвештә өйрәнү һәм укучыга тәкъдим итү. Әйтик, нинди көннәрдә нинди вакыйгалар була, көннәрне билгеләп булмый икән, нинди айларда нинди вакыйгалар була. Менә шулай хроникаль тәртиптә. Андый хезмәтләр беренчедән рус фәнендә киң таралган. Менә без беләбез, Пушкинның хроникалары бар, Толстойның хроникалары бар, Некрасовның хроникалары бар. Элек алар хроника түгел, ел язма дип аталадыр, русча әйтик инде летопись жизни и творчества. Биредә без хроникаль принципны нигез итеп алып, ләкин максатны икенче төрлерәк куйдык. Чөнки безнең бу хезмәтебез төп максаты дип әйтим, Тукай иҗатын
татар тормышы фонында күрсәтергә. Шуңа күрә монда бик күп төрле мәгълүмат тупланган. Аның даирәсе турында, Тукай белән бәйле урыннар турында, Тукайның сәяхәтләре турында, Тукай хезмәт иткән газета, журналлар турында, нәшриятләр турында һәм башкалар. Һәм әлбәттә бу мәгълүматны біз фән белән шөгыльләнгән галимнәргә генә түгел, әлбәттә бу хезмәт гади укучыга да бик күп яңа информация бирәчәк дип ышанам. Хезмәтнең рус телендәге тәрҗемәсе рус укучысының мәдәни һәм әдәби күз аллауларыннан чыгып, үзгәртеп бирелгән. Тукай хроникасына бәйле бу эштомлык безнең моңа кадәр фәндә урнашып, озак еллар дәвамында урнашып килгән стереотиплардан, ниндидер субъектив фикерләрдән азат булырга омтылып, Тукайның иҗатын, аның шәхесен ничек бар, шулай итеп өйрәнү юнәлешендә язылды. Әлбәттә, безнең Тукай гына түгел, Тукай чоры гомумән бик шәхесләргә бик бай. Алар күпмедер күләмдә гел идеаллаштырылып килгән. Без бу идеаллаштырдан тулаем баш тартмыйча, чөнки алар безнең милли идеаллар буларак кабул ителгән. Аның бөеклегенә зыян китермичә генә, без аны субъектив фикерләрдән азат итеп яктырттык. Шулай ук безнең бу хезмәт иллюстратив материалларга бай итеп эшләнде. Аның һәрберсендә, әгәр дә без игътибар итсәк, төп текстлардан соң, татар телендә төп текстлар биткәннән соң, шул чорны яктырткан, Тукайның иҗатын гына түгел, шул чорында яктырткан матур иллюстратив материаллар китерде һәм ул укучы өчен кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Шулай ук китаплар, кушымталар белән байытылды. Анда Тукайның шигырьләренең библиографиясе, кайсы басмаларда басылган, беренче басмалар әлбәттә, беренче басмалары турында сүз бара. Һәм аларның рус теленә тәрҗемәләренең авторлары кемнәр, кайларда басылган, шул хакта мәгълүмат бирелә. Бу яктан да ул китаплар укучыга кызыклы булыр, яңа булыр дип уйлыйбыз. Татар телендә хроникаль язылган хезмәтләр юк дәрәҗәсендә. Тукай тормышы шуның бер башлангычы. Институт галимнәренең иң зур теләге Тукай тормышы һәм иҗаты елъязмасын башка чит телләргә тәрҗемә итү һәм Тукайыбыз белән генә чикләнмичә, башка әдипләребез турында да бай эчтәлекле елъязмалар булдыру. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. 25 февральдә Татарстанда 22-нче Созвездие йолдызлык эстрада сәнгате яшьләр фестиваленең зона этаплары старт ала. Алар республикабызның 10 шәһәрендә һәм авылларында узар ди оештыручылар. Елдан ел Созвездие йолдызлык бәйгесенең дәрәҗәсе югарыга менә. Катнашучылар саны да артканнан арта. Быел бу сан 50 меңнән артыграк булыр дип көтелә. Катнашучыларга аеруча нәрсәгә игътибар бирергә кирәк? Тапшыруыбызның бүгенге кунагы Лениногорск шәһәрендә Созвездие оешмасының яшьләр эшләре буенча белгече Зилә Бикбова үз киңәшләрен бирер. Исәнмесез, Зилә, хәерле көн. Зилә. Татарстанда Созвездие йолдызлык фестивале турында катнашмаган, аның турында ишетмәгән кеше юктыр ул. Чынлап та инде һәр баланың теләге нәкъ шушы бәйгедә җиңү яулау. Чынлап та шулай. Созвездие йолдызлык фестивале бит инде ул беренчедән тәрбияви фестивальдә дип тә әйтсәм була. Бит. Балалар арасында, балаларның уйларында яхшы уйлар гына, татарыбызның тарихын, татарыбызның моңын белдерү ягыннан бик зур шундый эш бара дип әйтсәм була шушы фестивалебездә, Аллага шөкер. Хәзер бит инде яшьләр арасында инглиш телендә дәген, рус телендә дәген җырлар күбәеп китте. Шушы фестивалебез безнең менә татарыбызның татар телен, татар җырын үстерү ягыннан шундый эш, зур эш алып барыла дип әйтсәм дә була. Сез бит үзегез дә нәкъ шушы Созвездие йолдызлык фестиваленнән башладыгыз, Чынлап та 2002 елдан бирле җырлап инде менә шушы юлымны Созвездие фестивалендә башлап җибәрдем.
Созвездие йылдызлык фестиваленең 22 еллык тарихы бар дип әйтеп киттек. Без менә шул вакыт аралыгында ул нинди үзгәрешләр кичерде? Чынлапта инде быелны ул 22нче тапкыр уздырылачак. Алла буйрса, инде үзенең үзгәрешләрен без күреп торабыз. Безнең лауреатларыбыз, гран-при призерларыбыз зур-зур сәхнәләрдә үзләренең чыгышларын ясыйлар. Инде һәм дә инде шулай ук ГИТИС факультетларын бетереп тамамлап чыгалар дип әйтсәм дә була. Менә күптән түгел сез үзегез яши торган Лениногорск шәһәрендә нәкъ шушы яшьләргә киңәш бирү максатыннан мастер-класс оештыргансыз икән. Беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәргә тиешләр катнашучылар? Әйе, чынлап тагын мастер-классыбыз бик тә әйбәт үтте. Аллага шөкер, укытучыларыбыз, балаларыбыз бик шат. Вакыты җитмәде дип әйтсәм дә була. Балаларга чынлап та вакыт гел җитми инде ул. Һәм дә инде Созвездие йылдызлык фестиваленең жюри әгъзалары килүгә үк алардан иң шундый менә борчып торган сорауларын биреп, һәм дә инде иң төп аларга эш дип әйтсәк була, ул иң беренчедән костюм матур булырга тиеш бит. Аннары соң фонограммалары бик тә әйбәт, бик тә яхшы язылган, сыйфатлы булырга тиеш. Әйе. Инде аннары соң инде менә үзенең башкаруларын онытмыйча яхшы гына башкарырга тиешләр. Менә монда төрлечә әйтергә була. Чөнки үзем дә катнашкан кеше буларак, монда бит әле курку хисе, менә дулкынлану, курку дип әйтергә кирәкми аны. Дулкынлану биләп ала. Менә бу дулкынлануны ничек басыра? Әйе, үзем дә гел дулкынланам. Ул чынлап тагын гел бар бездә, үзебездә бит борчылабыз. Дулкынланганда җырчыларга ул яхшырак та дип әйтсәм була. Дулкынланганда син ничектер яңача хис итә башлыйсың. Әйе бит, җырыңны яңача ничектер башкарасың дип әйтсәм дә була. Дулкынлану ул күбесендә булыша да дип әйтсәм була. Тукайча әйтсәк, дулкынлану кирәкле шәйдер дип тә әйтсәк була. Әйе. Менә без инде әйтеп киттек, сез бала чактан инде Созвездие йылдызлык бәйгесендә катнашып, үзегез дә бик югары дәрәҗәләргә ирешеп, хәтта Мәскәүнең иң данлыклы уку йорты ГИТИСта белем алгансыз. Әйе, Аллага шөкер, Созвездие йылдызлык минем алдымда бик күп ишекләрне ачарга ярдәм итте. Минем өчен генә түгел, һәм дә инде күп лауреатларыбыз өчен, күп стипендиатларыбыз өчен дәген ул зур ишекләр ачарга булышты дип әйтсәк тә була. Һәм бик күп мөмкинлекләр дә бирә, әйе. Бик күп мөмкинлекләр, әйе. Шуларның лауреатларыбызның берсе, әйе бит, Рузель Гатин Ласкалы театрларының сәхнәләрендә чыгыш ясый. Бик зур рәхмәт Зилә, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без тапшыруыбызны Йылдызлы Instagram сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сезнең белән Йылдызлы Instagram сәхифәсе. Ришат Фазлы Әхмәтов юлымда әлеге апа кебек киң күңелле, изге ниятле, матур теләкле, рәхәт кешеләр гел очрап тора дип язган бер концертыннан соң. Bundan koy. Bizga yamadan qazib qiladi. Kelem alırız. Bizning klub motori bilan. Sen bizni avval o'tib ketasan qaytganda. Maya qaytganda. Men Rasululloh. Эстрада йылдызы Ришат Фазлы Әхмәтов үзе дә киң күңелле, мәрхәмәтле кеше бит. Тамашачыны җыр гына түгел, кабатлап булмас рекорд дәрәҗәсендәге чыгышлар да җәлеп итә. Ә сез 240 мең карау җыйган осталарның синхрон хәрәкәтен ясауларын күргәч, ни диярсез? Һәр вакытта хәрәкәттә булып, күңел тынычлыгында максатларыбызга ирешик. Instagram яңалыкларын бергәләп күзәтик. Ишетәсезме? Бу көйдә язгы кояш елмаюда, тамчылар чыңыда, язгы җилнең иркенлеге дә, барысы да бар. Фортепиано өчен язылган әлеге әсәрнең исеме 8 март дип атала. Композиторы Илмир Низамов.
Бу әсәр балалар өчен язылган альбомның бер өлеше генә. Барлыгы һәр ел фасылында сферлаган 12 айга багышланган әсәр булачак. Моңарчы күләмле әсәрләр иҗат иткән композиторга балалар өчен көй язу тәкъдиме белән Мәгариф журналы мөрәҗәгать иткән. Петр Ильич Чайковскийның шундай ел фасыллары деген, времена года деген бик зур танылган циклы бар аның фортепиано өчен. Һәм ул аны шулай ук кайчандыр махсус журнал өчен язган. Һәм сан сайын яңа ай туган аның. Һәм менә шул мисалга карап, шул мисал белән илһамланып, нишләп мин алай эшли алмыйм дип, шундый тәкъдим белән чыктым журналга. Әйдәгез, ел дәвамында гыйнвар айында, гыйнвар дигән әсәр языла, февраль, март һәм башкалар. Һәм менә ул чынлап та ел дәвамында шул 12 әсәр фортепиано өчен, балалар өчен туды. Балалар өчен әсәр язу җиңел түгел ди композитор. Кемдер әйтеп куйган бит, балалар өчен язырга кирәк өлкәннәргә кебек, ләкин тагын да яхшырак. Һәм менә бу тагын да яхшырагын эшләү җиңел түгел, ләкин ул барыбер бик кызыксындыра. Һәм әйтергә кирәк, менә синең музыкаң бала күңеленә менә кечкенәдән үк кереп китсә, ул мәңге аның белән булачак дип саныйм мин. Мин һәр айның төрле образларын табырга тырыштым. Ноябрь айы минем өчен беренче кар дип атала. Анда сентябрь беренче сентябрь дип атала. Һәм башкалар. Мин үземә күз алып тора идем, әйтәм, һәр ай нинди ассоциациялар миндә тудыра һәм ничек ул музыкада чыгыла. 8 март иң гүзәл бәйрәм көнендә Илмир Низамовның балалар өчен язылган альбомы барлык цифрлы мәйданчыкларда, ВКонтакте, Яндекс.Музыка, iTunes'та дөнья күрәчәк. Ә инде 16 март көнне Композиторлар берлеге залында альбом презентациясы көтелә. Бу минем өчен бик таләпчән кичә һәм бик кызык кичә, чөнки ул турыдан-туры үзенең аудиториясы белән очраша, чөнки мин аны балалар өчен яздым һәм миңа бик кызык ул балалар ул әсәрләрне ничек уйнарлар икән дип, менә шул концертны мин үзем көтеп торам. Һәм шул вакытта март айында Мәгариф журналы ул әсәрләрне аерым бер менә шундый зур сборник итеп, китап итеп чыгара, нота китабы дип чыгара. Һәм бу минем өчен бик зур шатлык һәм әйтергә кирәк, иң зур максат бу әсәрләр музыкаль мәктәпләрдә балалар арасында яшәсә, димәк, мин үз максатыма ирештем һәм иң зур миссиямны үтәдем дип әйтеп була. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.